Киттекме? Төннәр буе йокы керми, баш ватам уйлый. Йөрәгем өзгәләнә бит, бер сорау мине борчый. Синең мәхәббәтне ныклап яулар өчен нинди гамәлләр кылырга? Урладың минем тынычлыгымны, урладың тетрәндереп күңел кылларын. Бар дөнья өстен аска әйләнде, башым әйләнде. Урладың минем тынычлыгымны, урладың тетрәндереп күңел кылларын. Бар дөнья өстен аска әйләнде, башым әйләнде. Аны күргәч череп китәм, каушап калам тотлыгам. Төннәрен язган сүзләрне әйтә алмыйча утырам. Нигә миңа гына язмыш бүләк иткән мәхәббәтнең катлаулысын? Урладың минем тынычлыгымны, урладың тетрәндереп күңел кылларын. Бар дөнья өстен аска әйләнде, башым әйләнде. Урладың минем тынычлыгымны, урладың тетрәндереп күңел кылларын. Бар дөнья өстен аска әйләнде, башым әйләнде. Язмыштан сораган идем, мәхәббәт килсен диеп. Хыялым тормышка ашты, меңәрчә артып